мәжілісләр, жырлар булып тормыш миңа. Юлын білген орымас танылған жерші Айдар Фейзрахманов китабын шулай деп атаған. Өзі меңләгән чакрым юл үткән кеше. Гастрольләр белән Татарстан һәм Россияны генә түгел, чит илләрне дә еңләгән. Милләтебез җәүһәрләрен, халык җырларын дөньяга таныта. Иҗат юлының иң истәлекле һәм кызыклы вакыйгалары әлеге китапта урын алган. Онда популяр артистның әнисе белән язышкан хатлары, үзе язган җырларының ноталары, гаилә архивындагы фотолары да бар. Халыкчан җырчы һәм композитор, фольклор ансамбле җитәкчесе, кулыннан баянын, курайын, уен коралларын төшерми торган музыкант, яшь буынга бар тәҗрибәсен биреп калдырырга тырыша ул. Абдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясендә фольклор ансамблен җитәкли. Филармониядә быел 23 елымда эшлим. Шул кадәр матур итеп бик зур уңышларга ирештек. Ансамбль белән без 45-тән артык илдә генә булдык. Айдар Фейзрахманов Татарстанның танылган шагыйрьләре сүзләренә язылган 100дән артык җыр авторы. Ул иҗат иткән кыз бала, бар иде заманнар, җәяүле буранда һәм башка җырларны халык яратып өлгерде. Айдар абый инде ул 28 ел буе опера театрында эшләп, кем нинди генә дирижерлар белән хезмәттәшлек куймаган шәхесебез. Киләчәктә без Айдар абыйны әлбәттә менә үзебезнең алпат композиторларыбыз янында шулай ук атап утырачакбыз. Туган тел язмышы, татар җырының киләчәге өчен янып йөрүче ватанпәрвәр шәхес тә, сәнгатьле сөйләм остасы да ул. Шагыйрьләрнең шигырьләрен пропагандалый үзе сөйләп, һәм дә шулар сүзләренә җырлар языла. Ул җырларның 1-2 нотасы яңгырашка, аның инде татарныкы икәне сизелә. 2002 елдан 2014-кә кадәр Айдар Фейзрахманов Яңа гасыр каналында җырлый гали тапшыруын да алып барды. Яңа гасыр каналында эшләгән чаклар ул шул кадәр минем күңелемдә җылы хисләргә саклана. Чөнки беренчедән мин җырлый гали тапшыру аша бик киң тамашачы белән аралашам. Китапны Ватаным Татарстан газетасы журналисты Гөлинә Гыймадова белән берлектә язганнар. Ул 1600 дәнәдә бастырылган. 30 гыйнварда аны Абдулла Тукай исемендәге филармониядә Айдар Фейзрахмановның концертында халыкка тәкъдим итәчәкләр. Инзира Хөсәенова, Ленар Хуҗахмәтов, Яңа гасыр каналы.